Яңалыклар вакыты студияда Миндәй Сәнгалиева һәм бүгенге чыгарылышның төп темаларына күчәбез. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Әлмәттә эш визиты белән булды. Азнакай районында яңа мәчет ачылды. Шәһәребезнең үзәк чыршысы ачылды. Колабызда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов эш визиты белән булып китте. Ул Кванториум балалар технопаркында булды. Тәрбияләнүчеләр белән оралашты һәм аларга республиканың кайбер ире җитештерү цехларына экскурсияләр оештырырга вәгъдә итте. Ребят, запускаем старт соревнований. Итак, Кванториум балалар технопаркы 2017 елда ачылды. Ялларда исә тантаналы шартларда мәгариф өлкәсенә тагын бер зур һәм көтеп алынган вакыйга. Технопаркның тагын бер корпусына старт бирелде. Яңа корпуска Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов белән бергә Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов, Татарстан Республикасы президентының нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Шәфәгать Тахаутдинов, Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов килде. Кунакларга балалар технопаркының реконструкцияләнгән корпусын күрсәттеләр. Ул 6-18 яшьлек 1370 баланы кабул итә ала. Биредә 16 юнәлеш буенча дәресләр оештырылган. Яңартылган блокта аэроквантум, шип-квантум һәм автоквантум кебек юнәлешләр барлыкка киләчәк. Аэроквантум пилотсыз очкычларны җыю, коммерция куллану буенча инженерлык проблемаларын проектлау һәм чишүне үз эченә ала. Шип-квантумны сайлаган балалар, кораблар һәм суднолар проектлау, төзү, спорт техник модельләр булдыру һәм аларны прототиплары тарихын өйрәнү белән шөгыльләнәчәкләр. Моның өчен биредә махсус бассейн да төзелгән. Автоквантум чиратында пилотсыз машинаның тулы прототипын проектлауны, булдыруны һәм сынауны күздә тота. Рөстәм Миңнеханов яңа мәйданчыкларның ничек эшләвен карады, шулай ук балалар белән аралашты. Республика президенты балаларга суднолар төзү производствосына һәм КАМАЗга экскурсиялар оештырырга вәгъдә итте дип билгеләп тә республика җитәкчесенең матбугат хезмәте. Рәдифә Нугманова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Бу дөньяда барлык гамәлләрдә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән башкарыла. Ислам дине безне иманлы, мәрхәмәтле булырга өйрәтә, яхшылыкка өнди. Дини гыйлем, әлбәттә, мәчетләрдә салына. Азнакай районы Урсай авылында Мөхәммәд Закир мәчете ачылу тантанасы булып узды. Сүз Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шарифуллинага. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Әле кайчан гына 31 май көнне мәчетнең беренче ташын салганнар иде. Ярты ел эчендә менә яңа ел алдыннан Мөхәммәд Закир мәчетен ачу тантанасы уза. Чарада район җитәкчелеге Татарстан Республикасы мөфтиенең мөхтәҗибәтләр белән эшләү буенча урынбасары Рауль Хәзрәт Зөфәров, Татарстан Республикасының Көнбатыш төбәк казые Рөстәм Хәзрәт Шәйхвәли, мәчет төзелешенең төп иганәчесе Рәсимә Мусина, төрле төбәкләрдән килгән кунаклар, авыл халкы катнашты. Рәсимә Әсәр кызы Мусина мәчетне Урсай авылында туып үсеп, репрессияләнеп, гомерен чит җирләрдә уздырырга мәҗбүр булган бабасы Әбел Фәтих Мөхәммәд Закир хөрмәтенә салдырган. Оказывается, вот на этом месте, я этого не знала, вот Гульназира Гарафиевна мне об этом сообщила, именно был сад яблоневый моего деда, и, видимо, дом был. Әлеге изге гамәле өчен муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин Рәсимә Мусинага рәхмәтен белдерде һәм мәчет төзелешендә катнашучыларга бүләкләр тапшырды. Ничәмә еллар без динсезлектә яшәдек. Һәм менә бүген шушы чыннан да уш итеп иманыбыз кире кайта. Иман ул нәрсә? Иман ул безгә изге динебез кушканча адәмчә, кешеләрчә итеп яшәү, туганыңны туган итеп белү, нәселеңне, җиде ыруыңны белү. Якын киләчәктә мәчет янында балалар өчен уен мәйданчыгы төзеләчәк һәм алмагачлар утыртылачак. Янәшәдәге элекке мәчетне мәдрәсә итеп биредә дини укулар, Коръән ашлары уздырырга ниятлиләр. Авылдашларга зур рәхмәт. Бүтән кешедә бик ярдәм итте. Бүтән кешенең дә күңелләре бик киң, бик матур. Килгән сайын гел шәй белән сөйләшеп утырдык. Историяларын сөйләделәр. Бик матур булды. Авылның халыгы, бу авылның халыгының йөрәкләре бик матур. Янып тора. Мәчетнең ишекләрен тантаналы рәвештә ачканнан соң иратлар анда намаз укыдылар. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Boşqa temalarga. Uzgan yıllardan başlap qalabız beyram ıgızıgısı bilen yaşay başladı. Beyram keyfi üstep üzek şırşı üzünün utlarını qabızdı. Bu yıl beyram şoraları üzeginde bolalar bulaşak. Bu haqda üzünün tradision matbuat konferensiyasında rayon başlığı Timur Nagumanov da bildirgen idi. Коймакны шулай җайлыгына әйләндерү өчен кемгә дә бу кулинарлык осталыгына ия булырга яки бик еш якыннарыгны коймак белән сыйларга кирәк. Шуңа да коймаклы йөгереш фестивале җитезләр һәм тәҗрибәлеләр өчен дияргә була. Бу төр күңелләшү Әлмәҗирлегендә соңгы елда аеруча популяр булып китте. Ел саен аның калабыз халкы һәм кунакларына Татарстан нефтьчеләре оештыра. Аның генераль иганәчесе Татнефть компаниясе. Фестивальдә теләге булган һәркем катнаша ала. Төп шарт алдан регистрация узарга, яхшы физик формада һәм күтәренке кәефтә булырга. 3, 2, 1, вперед! Катнашучылар 150 метр арадан табага салынган коймак белән йөгерделәр. Төп шартларның берсе барысыннан да тизрәк тәмамлауына түгел, билгеле урыннарда табада коймакны әйләндерүдә. Иң тиз һәм җитезләре акчалата призларга лаек булды. Быел приз фонды 50 000 сум тәшкил итте. Рәдифә Нугманова, Вероника Рябова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үзәк шыршы ачылышы да кызыклы уеннар, шыршы тирәсендә әйлән-бәйлән һәм кунак артистлар чыгышы белән истә калачак. Урам театры артистлары шепшен цирк һәм күп төрле уеннар үзәк шыршы ачылышына килгән әлмәтлеләргә бу көнне бердә күңелсез булмагандыр. Бала чагага да, яшь җилкенчәккә дә, урта һәм олы буын вәкилләренә биредә ниндидер кәеф күтәренкелеге алырга була иде. Һәр вакыттагыча үзәк шыршы әлмәтлеләрне һәм калабыз кунакларын кабатланмас бизәкләре һәм йолдутларга күмелгән үзәк шыршысы белән каршы алды. Быелгы ачылышның яңалыгы Казаннан килгән шепшен цирк артистларының чыгышы булды. Акробатлар, клоуннар бәйрәм күркенә әверелде. Алар яңа ел бәйрәменә махсус әзерләнгән тамашадан тыш кунаклар белән әйлән уйнады. Рәхәтләнеп күңел ачты. Кәефләр әйбәт, праздник матур, балаларга бәйрәм булсын дип киемнәр организовать иттек. Бәйрәм ясыйбыз, бик матур бәйрәм үтте. Безгә бик ошый. Без бүгелмәдән килдек бәйрәмне карарга, сезгә бик ошый, бик күңелле, бик рәхәт монда сездә. Матур бәйрәм уздыргансыз, молодецлар. Әлбәттә, бәйрәмнең төп кунаклары Кыш бабай белән Кар кызы да булды. Алар тапшыруыз тамашачыларына үз теләкләрен җиткерде. Кадерле әлмәтлеләр, Әлмәккә килгән кунаклар, барыгызны да якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйм. Безнең нефтьчеләр шуның кадәр матур биналар, яңа ел каршы алырга чыршылар, матур утлар белән бизәп шәһәребезне гөл бакча ясадылар. Аларга зур рәхмәт, сезгә барыгызга да кояшның йылысын, айның яктысын, күк йөзенең аязын теләп калам. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аңа кадәр тантаналы ачылыш Каракүз скверында булды. Бирдә көн дәвамында кызыклы интерактив уеннар узды. Кичен исә легкий крылья, җиңел канатлар Урам театры үзенең чираттагы тамашасы белән сөендерде. Трольбург интерактив шәһәрчеге фристайл төркеменнән уен катыш бию программасы, Кунак Урам театры Самарының пластилиновый дождь төркеме чыгышы һәм ниһаять легкие крылья җиңел канатлар коллективыннан яңа тамаша. Каракүз скверы бу көннән яңа ел рухында яши башлаячак. Златом волосы сияют, а в руке булатный меч. Нашу землю защищает дева-воин Алтын Чәч. Быел Урам театры халык әкиятләрен һәм легендаларын берләштереп, әбием әкиятләре ясарга булган. Аны Санкт-Петербург каласыннан драматург Александр Мялин язып бирә. Идеясе театр җитәкчесе Гөлназ Ханнанованыка. Так что вами я доволен. Ухожу домой спокойно. Пока, Кыш-бабай. Сау, Кыш-бабай. Җиңел канатлар Урам театрының спектакльләре өчен махсус декорациялар кирәк түгел. Алар калабызның төрле почмагында чыгыш ясарлык итеп эшләнелә. Ләкин парк һәм скверларның төрле композициядә бизәлешен исәпкә алып, бер әсәр төрлечә яңгыраш алырга мөмкин. Урам театры коллективы бу чыгышлар белән 2 атналык бәйрәм программасына старт бирде. 7 гыйнварга кадәр алар калабызның төрле районнарында үз спектакльләрен уйнаячак. Шулай итеп, әбием әкиятләрен теләге булган һәркем күрә алачак. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бүгінгі шығарылышта шулар еді. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Алия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.